Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улгатыба койбір темалар турында. Кондала торакан бурчалар 208 йортында яшаучылар бөҗәкләр белән үзләре көрәшергә мәҗбүр. Ни өчен идарә итү компаниясе ярдәм итми. Резин урынына кым 46-нчы комплекста яшаучылар безнең Ишегалды республика программасын тормышка ашырудан канәгать түгел. Моның сәбәбе нидә? Чоллы Сорман юлын транспорт хәрәкәте өчен вакытлыча ябачаклар, чикләүләр 15 июньнән 29 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу ни белән бәйле? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 29 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чоллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 16 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21967 очрагы билгеле. Аларның 19366-сы терелгән, 34-те узган тәүлектә. Мәскәү мэры Сергей Собянин коронавирус таралу очраклары артуы белән бәйле рәвештә ялларның озынаюы турында хәбәр итте. 19 июньгә кадәр Мәскәүдә оешма предприятие хезмәткәрләре ял итәчәк. Шул ук вакытта эш хаклары сакланып калына. Моннан тыш 2021 елның 13 июненнән 20 июненә кадәр сәүдә үзәкләрендә һәм башка шундый урыннарда балалар өчен уен бүлмәләре эше вакытлыча туктатыла. Җәмәгать туклану оешмаларында, шулай ук төнге клубларда, караоке, боулингларда, дискотекаларда һәм башка күңел ачу биналарында төнге сәгатьләрдә 23 сәгатьтән иртәнге 6-га кадәр килүчеләргә хезмәт күрсәтү тыела. Эре шәһәр паркларында һәм табигать территориясендә аттракционнар, балалар һәм спорт майданчыклары, прокат пунктлары, беседкалар һәм башка ял һәм күңел ачу объектлары ябылачак. Татарстанда COVID-19 аркасында яңа чикләүләр кертү турында карар әлегә юк. Бу хакта Татарстан Республикасы Президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова хәбәр итте. Шул ук вакытта без вазгыятьнең тотрыклыгына турыдан-туры вакцинация темпы йогынтысы ясауыннан чыгып эш итәбез. Бардык вакцинация гына татарстандыларның тормышын һәм сәламәтлеген сакларга ярдәм итәчәк. Шул ук вакытта җитәрлек күләмдә иммунизацияләү чикләүләр кабул итүдән котылырга мөмкинлек бирәчәк дип аңлатты ул. Мәләкәс Аръягы микрорайонындагы 39-нчы мәктәп Азат Галиев киткәннән соң җитәкче итеп Илһам Төхвәтуллин билгеләнгән. Моңа кадәр ул 50-нче урта мәктәп директоры булып эшләгән. Аның мәгариф өлкәсендәге гомуми эш стажы 17, җитәкчелек вазифасында 9 ел. Илһам Төхвәтуллин инглиз һәм немец телләре укытучысы, Азат Галиев исә Адымнар полилингваль комплексы белән җитәкчелек итәчәк. Ул Чулман проспектында төзелә. Объектны 1 сентябрьгә ачырга планлаштыралар. Илһам Төхвәтуллин урынына исә 50-нче урта мәктәпкә Рамил Әхмәтҗанов килде. Моңа кадәр ул 35-нче мәктәптә география фәнен укыткан. 2020 елда ул ел укытучысы Россия конкурсының республика этабында призер булып, Татарстанның иң яхшы укытучылары илчегенә керде. Резина катлам урынына кым 46-нчы микрорайонда безнең Ишегалды республика программасы старт алды. Тик чоллылар көткәнчә эшләр шомагына бармый. Аларның сүзләренә караганда проект бер төрле расланган, ә чынлыкта эшләр барысы да башкача алып барыла. Тулырак хәбәрчебез материалында. Тоже гуляет после садика, тоже, да. Елена Скворцованың 3 баласы бар, иң кечкесенә 4 яшь. Ни кеше сүзләренә караганда балалар майданчыгында алар көн сайын була. Саф һава, таганнар, балалар башка сабыйлар белән уйный. Песок грязный, не просеянный. Там вот даже вот эта вот мелкая ракушка попадается, а она острая, как лезвие. И вот не дай бог ребенок поранится и не вытащишь. И ходить невозможно. Даже с транспортом детским не проедешь. Апрель айында шәһәр халкы һәм администрация белән берлектә проект буенча фикер алышулар узды. Шулар альтернатива сыйфатында резин катламын тәкъдим иткән. Тик үзгәрешләр юк дип алар дәгъва белдерә. Вот мы вечером гуляем, да? Уже нет никого. Кошки сюда пришли, 5 бездомных кошек, свое дело сделали и ушли. Наши дети дороже, чем кошки с собаками. Здесь все загажено. А если здесь мы полностью сделаем все песком, то что здесь будет?
Холык бу сурау белән төрле инстанцияләргә берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән, әлегә нәтиҗә юк. 47-нче комплекста да чолалар шундый ук проблема белән очрашкан, әмма аларда инде реконструкция төгәлләнгән. Хотелось, чтобы все детские площадки были с мягким покрытием, но поскольку, в общем-то, это удовольствие дорогое, все-таки хотелось бы хотя бы сохранить тот ландшафт, который был изначально. Ну, то есть вот какая-то все-таки трава мягкая, ну, по крайней мере, вот не то, что мы наблюдаем на сегодняшний день. 46-нчы комплекста яшәүчеләр шул ук хәлдә калырга теләми. Әлеге ишек алды буенча проект расланганмы һәм аңа үзгәрешләр кертергә мөмкинме, юкмы, әлегә билгеле түгел. Без безнең ишек алды республика программасы вәкилләренә сорау юлладык, рәсми җавап көтәбез. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Кандала таракан борчалар 208 йортында яшәүчеләр ярдәм сорый. Алар белдергәнчә, күп катлы йортның подвалы бөҗәкләр белән тула. Моның сәбәбе бер булырга мөмкин ди шолалары, шүп камералары тиешенчә эшкәртелми. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Смотри, там не только тараканы, там и крокодилы заведутся. Тараканнарның янәшә булуында без күптән күнеккән дип сөйли Галина Грибанова. Алар белән көрәшү кыен, йорт иске, ә бөҗәкләрдән бары уртак көч белән генә арынырга була. Вселяется молодая семья, и эту дореволюционную квартиру начинают ремонтировать. Благодаря чему появляются наружу, где уже годами прижились вот эти наши сожители-тараканы. Тик бу проблеманың әле бер өлеше генә ди халык. Шушы көннәрдә сантехникны чакыртканнар һәм подвалның тараканнар белән генә түгел, ә кандалалар һәм борчалар белән дә тулуын ачыклаганнар. На Зябе у нас были маленькие, а здесь какие-то очень огромные и страшные. Долго уже живут. Здесь Откуда они взялись? Как будто бы их кто-то вывел. Они были в свое время, лет 10 тому назад, они у нас были. Подъездларда урып җыю даими үткәрелсә дә, шүп камералары эшендә пычрак, күп җирдә калдыклар, ди йортта яшәүчеләр. Когда моем, всегда протираем, все моем. А мусорокамеры мы год-два раза убираем. Идарәче компаниядә 208 йортында бөҗәкләр проблемасы турында безнең төшерү төркеме аша белделәр. Безгә халыктан гаризалар килмәде дип аңлаттылар. Была вызвана сервис плюс для проведения дезинсекции, обработки места общего пользования. Белгечләр гомуми кулланыштагы урыннарда гына дезинсекция эшләрен башкарачак. Чалалылар фатирларында бу эшләрне үз хисапларына башкарырга тиеш. Бөҗәкләрдән бары тик уртак көч белән генә арынырга мөмкин. Рузилия Фахруддинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Тукай районындагы Чоллы Сарман юлын транспорт хәрәкәте өчен вакытлыча ябачаклар. Чикләүләр 29-нчы километрдан 33-нчы километрга кадәр участокка кагылачак һәм 15-нчы июньнән 29-нчы сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу вакытта бирдә реконструкция эшләре узачак. Урап узу өчен Чоллы Сарман, Теләче Тамак, Чоллы Сарман, Казаклар, Теләче Тамак автомобиль юллары тәкъдим ителә дип хәбәр итә Татарстан транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы матбугат хезмәте. Ведомство машина йөртүчеләренең үз маршрутларын алдан планлаштыруларын сорый. Исегезгә төшерәбез, юлны реконструкцияләүгә 69 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Финанслау республика бюджетыннан башкарыла. Мин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Укрепить позвоночник, улучшить подвижность суставов, почувствовать былую гибкость и легкость поможет программа «Здоровый позвоночник и суставы». Легкости вам и нового качества жизни. Представляем интеллектуальные кроссоверы Havail F7. Идеальное сочетание стиля, комфорта и динамики. В июне Havail F7 с КПП от 1 миллиона 559 тысяч рублей. Дополнительное оборудование в подарок. Герман Авто 20 40 40.
Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.